Сәлем дуслар, biz bugün Леногорск районының Югары Коран авылына кунакка килдек. Биредә Татарстанда иң ире татар аты фермасы урнашкан. Хаманы Фәрит абыйны бүлен моннан берничә ел элек ачып җибәрә. Гомумән ни өчен татар атлары үрчетергә уйлагансың, ул нәрсә бирә ул безнең республика өчен? Минем максат әнә шуны бүле. Һәм без бүгенге кызыклы сәяхәтебезне башлыйбыз. Сезне дә чакырып калам. Bularning tuz oxşagan мәлләре монда трактор белән генә тузны аударалар, чөнки ат саны 400-дан артып китә. Аларның фермалары менә хәзер иң зур фермаларның берсе санала. Самат, сәлем. Biz seni izlәп таптык. Бу безнең Самат Фәрит абыйның малае була бит инде, шулай бит. Ничек хәлләр, Самат? Ишегез барамы? Атлар исән саумы? Әйбәткән әхәр карап чыгабыз, күрсәтеп чыган барсында. Бу сезнең ябык ферма дип атала инде. Бу ферма ябык, монда безнең айгырлар басып тора. Абу-Даби. Абу-Даби, ни өчен Абу-Даби? Вот шундый не, аның инәсе инглиз аты, әтисе араб. Гарәп аты. Шуңа күрә помесь булгач Абу-Даби дип куштык инде. Бу ярышларда катнашып торган Бу чабыш аты. Татар атлары дибез. Аларны сез ярышларга әзерлисезме? Гомумән ярышка яраклашкан атлармы алар, тукымнармы? Алар бик чыдам. Әле менә чемпионатта сыңгып үткәндә без чабышка килдек, анда 40 км чабалар атлар. Башта без килдек, безнең атлар биек түгел. Башта бөтенсе көлә башлый, килдең монда дип, бер нәрсә атмыйсың дип. В итоге 40 км килеп җиткәч, уже беренче урын алгач, уже хәзер уже һәр киләбез ниләргә, чабышларга, уже исәнләшеп, давайте дип торалар. Татар атлары Россия күләмендәге, ил күләмендәге ярышларда менә шундый зур Самара өлкәсендә һәм Казанда 2 тапкыр беренче урын алды. Менә бүгенге көндә баш саны 400-дан артык дисез бит инде. Үзегез димәк хәзер кулыннар да чыгарасыз, әйме? Кулыннар да үзебезнеке, барса үзебезнеке. 235 бия. Быел 230-лап кулын көтәбез инде. Атлар булар чыдам, температурага карамыйлар, ниләре, хәлләре әйбәт кенә. Шуңа күрә тышта гына йөриләр. Чемпионнар белән таныша башладык. Ахра дигән бияме бу, айгырмы? Айгыр 2 ел рәттән нинди ярышларда урыннар алды? Ул бәйгене 2 тапкыр подряд утты. Башта тай бәйгене утты. Бөтенесе безнең тай бәйге 3 километрга, бу километрга бөтен атларда узып китте. Татар атлары тишли диләр, дөресме? Тишәшәләр инде, ансыз булмай. Мине тишләргә мөмкиннәр. Юк, сездә тишләми. Мин тишләми диде Самат. Ну, барыбер дә әзрәк кенә сак булсаң, монда артык булмый. Булар кешеләрне яраталар инде. Сезгә бит инде туристлар һәр вакыт килә, авыл кешеләре башка районнардан. Булар кешегә инде күнеккән. Алар кешене күргәч сразу да чабалар. Беренче ашатырлар дип. Менә шулай. Бүтән кеше ризык белән, күчтәнәч белән килә дә, мин буш кул белән килдем. Онытканмын, атлар да бит җан ияләре, аларга да бит ризык күчтәнәч алып килсәң була. Шушыны гына таптык җирдән хашатып карыйбыз. Менә Самат, ни өчен менә айгырларны һәм бияләрне аерым тотасыз? Менә монда безнең айгырлар бит инде һәм ферманың теге башында бияләр. Ни өчен кирәк ул? Монда безнең 28 айгыр, көтүдә 235 бия. Айгырлар бияләрне күрсә, алар уже мондагы айгырлар арасында иң көчле лидер килеп чыга. Лидер уже булса, калган айгырларны ул кимсетә. Менә шулай җәмәгать, мин моны белмидем әле, бәлки белүчеләр булгандыр инде, атлар белән кызыксынучылар. Айгырлар бер-берсен бия өчен, матур бия өчен, хәтта тишләшеп, канга батырышып беткән вакытлар да булды ди Самат. Һәм аннан соң әле аларны ойлар буе аннан соң дәвалагансыздадыр. Шулай. Менә шуның өчен аерым тотырга кирәк. Ат кына димә. Тимур оператор бүген ул атлардан курка икән. Һәм мин аны менә шундый җиргә алып кирдем. Хәзер безгә бер нине утарны үтеп, икенче утарга керә кирәк. Анда кулыннар. Тимур, курыкма. Мин синең белән әйдә киттек. Мин журналист. Мин сезгә бер нәрсә бирә алмыйм бу тормышта. Барыгыз, пожалуйста. Мине монда айгырлар нитеп алды бит әле. Бияме айгырмын, алар мине кулашладылар. И что-то от меня хотят.
Qo'rqdim. Qo'rqdingmi, Timur? Bular bizning necha yoshlik qulunlar? Bu aprelda tug'an qulunlar var. Aprel, may, iyun Bularga başı. 1 yosh bilan. 1 yaş var. Mana 1 yoshli tuman qulunlar. Necha, mana bosh soni necha ularning? Tak, bunda 60. 60lab. O'zgan yil tug'anlar. Ayy. Amsa tayfa. Tayfa. Teymaning quluni, Teyma bilan Tulpar. Tulpar bizning Samarda, Qozonda 40 kilometr birinchi o'rin oldi. A Teyma birinchi biya, beygida o'tgan biya. Bütün yıllarını biz aygırlar otaydı. Bir tapqır biya otdim. Mana babasi bilan inday. Qo'yim mana siz ularni bütün üstün bilesiz, isimlab. Bunda bitar bütün üstü bir tusli siman. Men kishilarini ezrak bilan otlardan qaraganda. Bütün dürtüs otni da tanıy olasiz. Bitinden bilaman. Men Qozonda KFUda o'qigan. Maktabda bir oy praktik o'tdim-da, men aytam bu meniki tugul. Bu shu otlar bilan shug'ullanasan. Birgishliging bo'yicha sen kim ali bizning? Tarixchi. Kelib, Tatar atında yurmishib qaytib ketmen dedim. Shunga ko'ra hozir meni Tatar atında eritib qo'yashaqlar. Ferit abi, emine ne işin Tatar otlarısın? Mana qachon boshladingiz siz bu ishni? Nersa bera ol sizga? Bizim babaydan uyandı, babaylar bitmenin otçılarıydı. Bir neçe ota var idi. Şol gül belekeyden mineli hatırlayım bana neçe anda 2 yaş bulgandır indeyme. Ne? Şol 2 yaşta otlandırdı da. Emi şunda oturam, şunu hatırlayayım ben. Meyten oy büyük iken yığılıp düşsem nerse bulur mu iken korktum şulay. Neçe yıl ilk siz şu işe tutundunuz? Hem neçe ottan başladınız? 2010'da başlagan idik. 2 ottan. Ondan sonra indi yazga taba tağın 20'ni jiyip alıp qayttık. İzli tağın üstedik. Başkıstandan da qayttık. Özü bizning rayonlardan da. Bugünkü günde benim Tatar atı da var, Başkırt atı da var. İngiliz atları da var bizning. Bulay mene benim hali onun işi даже 2 yıl kış boyuna yazga tekili yaz günü yıl boyuna mene şulay yürüdüler. Özleri. Ferit abi, ondan so'ng siz bitinde bütün Tataristonga, Lenogorskda brendda yasadingiz, bayga o'tkazasiz. Beygeler da. Beyge. Biz boltar даже mene 20 yılını bütün Rossiya ko'lamida 55 regionda 255 ish ko'rsatgan kun onda oldilar allar, aymi? Shunday konkurs. Shu konkursda biz birinchi o'rin oldik. Bizni mana shulay o'zingizning xo'jaligingizga chaqirib qonaq etgan uchun, ko'rsatgan uchun chin ko'ngildan rahmat aytamiz. Albatta bir topshiriqdagina bütün xo'jalikni ko'rsatib bo'lmay, bu yil beyga avdarish bo'larmi ekan? Shunga kelirek. Men shonam bula mana ko'rasizmi, tabiat betinde o'zgarib turadi. Bu koronavirusni da jingamiz, berishmaymiz. Tatarlar betinde shunday olg'a da olg'a. Olg'a. Sizning endi o'zingiz. Shunga ko'ra biz bunda tag'in kelashakmiz deb sovulashamiz. Rahmat, ayyi. Olg'a, baritik olg'a. Olg'a, kelashakka da qachon bo'lsa da Tatarlar olg'a borga teyish. Tatar atlari bilan birga. Birgalab, rahmat.